Барча мактау-данлаулар, галәмнәрне юктан бар кылып, аларны тәрбияләп торучы Аллаһ Тәгаләгә генә булса иде һәм безнең салават шәрифләребез хөрмәтле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә барып ирешсә иде, аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, тәбигыйннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә Үзенең хикмәте белән, Үзенең чиксез гыйлеме белән безне шушы вакытта, шушы урында яшәтә. Бер караганда, әлхәмдүлилләһ, безнең халкыбызга моңарчы бирелмәгән күп мөмкинлекләр бирелде. Тырышкан очракта, яхшы гына үзеңнең өстеңдә булган вазыйфаларны үтәп яшәгәндә, бик күркәм генә яшәп ятырга була. Икенче яктан караганда, бик буталчык вакытта да яшибез. Чөнки менә шул массакүләм мәгълүмат чараларын ачып карасаң, кая ачсаң да, сугыш, кеше үтерү, җәберләү, шартлаулар кебек вакыйгаларны күреп торабыз һәм аны инде гел шушының турында гына бөтен хәбәрләр дә бара. Кызганычка каршы, менә шушы үтерешләрне, сугышларны, шартлатуларны күп кенә вакытта ислам белән бәйлиләр һәм ислам терроры дигән термин кип үтеп керде. Һәм бу термин бик нык еш кулланыла. Бу үз чиратта, бу үз чиратында, әлбәттә, гавам халыкның диннән ерагаюына бер сәбәп булып тора. Чөнки гавам халык, гади халык, әле аларга Аллаһ Тәгалә динне, белемне ачмаган халык, намазларын үтәмәүче халык дип әйтик, ул алар инде безнең кебек, инде намазга баскан, әлхәмдүлилләһ, шушы Аллаһ Тәгаләнең шәригатен үтәргә тырышкан кешеләргә инде читләшеп карыйлар. Әлбәттә инде, бу проблеманың, төптәнрәк карасаң, ике яклы икәнен күрербез. Беренче ягы, диннән менә шушы ерак булган кешеләрнең, Аллаһ ризалыгы өчен Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, үзендә, мисал өчен, кыяфәтен үзгәртеп, сакаллар җибәргән, түбәтәйләр кигән кешеләргә ваһһабит, экстремист дип карауларын күрәбез. Һәм инде шул ук вакытта хатын-кызлар менә шул Бөркәнгәч дип әйтик инде, хиҗаплар кигәч, яулыклар бәйләгәч, аларга да ныршы шаһит буларак яисә инде ныршы смертник буларак шундый ярлыклар табалар. Икенче ягы, бу инде диндә булып, ихластан гыйбадәт кылучыларның нинди дә булса сәбәпләр белән радикаль агымнарга кереп китүен дә күрәбез бүгенгесе дөньяда. Ислам бары тик менә шушылай гына. Мәчетләрдә дөресен сөйләмиләр, мәчетләрдә болай, тегеләй дип инде яшьләрнең бик нык башларын бутыйлар һәм инде ислам алар күзаллаганча гына дигән фикерне алга сөрәләр. Алар һәрберсе менә шу безнең динебездә, әлхәмдүлилләһ, бөтен әйбер каралган, бөтен сүзләр каралган. Бөтен сүзләрнең мәгънәләре бар, мисал өчен, шул ук мөэмин, мөселман, мөҗәһид, җиһад сүзләрен, һиҗрәт сүзләрен алар инде үзләренчә аңлаталар, үзләренең һаваларына, үзләренең нәфселәренә туры килгәнчә аңлаталар. Чынлап та, менә карасаң, күпчелек вакытта мәдрәсәгә кешеләр, шушындый уку йортларына кешеләр барыбер әзрәк килә. Күпчелек кеше гыйлемне Шушы компьютердан, ватсаптан һәм башка шушындый интернет кебек әйберләрдән алалар. Гарәп теле белән күп кеше шөгыльләнә, гарәп телен өйрәнергә тырышалар. Монысы инде аның, әлбәттә, яхшы як. Ләкин аның зыянлы ягы бар, менә шушы шәригатьне Баранов словареннан, бу инде шартлы рәвештә дип әйтим инде, үзләренә туры килгәнчә аңлату дигән әйбер бар. Мисал өчен, шул ук Баранов словарен ачып карасак, анда мөҗәһид, җиһад һәм инде һиҗрәт дигән сүзләрнең мәгънәләрен карап китсәк, түбәндәге мәгънәләрне белербез. Менә мин кичә үзебезнең өченче курс шәкертләренә әйттем, карап килергә генә, ничек итеп аңлатылган һәм аны менә шушы диндә Теге база белеме, төп белеме булмаган кешеләр ничек аңлый, ничек аңлауга этәргеч була микән, икәнлегенә шушындый бер сорауга җавап бирер өчен шушы сүзләрнең мәгънәләрен, лексик мәгънәләрен дип әйтик инде, аңлап, карап килергә кушкан идем һәм инде шушы сүзләрне карап китәбез. Безнең инде Габделгазизгә җихад, муҗахид сүзләре эләккән, шулай бит? Мәгънәләрен әйтеп кит әле. Муҗахид, борец. Җәһәде напрягаться, напрягать усилия, бороться, воевать. Бороться, воевать, җиһад сүзе, шулай бит? Мөэмин сүзен кем карады әле? Верующий. Әһә. Быть верным. Әһә. Яхшы, ышанучы кеше мөэмин дип санала. Бу инде лексик мәгънәсе. Һәм инде нәфискә сиңа һиҗрәт, ялгышмасам, шулай бит инде? Һиҗрәт мәгънәсе. Переселяться, эмигрировать. күченеп китү дигән мәгънәләрне үз эченә ала. Һәм иң кызыгы, менә шушы теге төпле белеме булмаган кешеләр менә шушы гарәп теле аркылы менә шушы сүзләрне аңлатып, шушы сүзләр белән гамәл кылырга тырышалар. Ягъни инде карыйлар, хәдисләрдә менә шушы җиһад, муҗаһид дигән кешеләргә чиксез саваплар әзерләнгән күрәләр, аятьләрнең үзенчә инде тәфсирләрен укыйлар һәм инде үзләренчә фәтва чыгарып, җиһадын да кылалар, һиҗрәтен дә кылалар һәм инде мөэминнәрне дә үзләренчә билгеле бер ниләргә генә, кысаларга гына сыйдыралар. Ләкин менә төптән карасак, Безнең динебез, әлхәмдүлилләһ, камил дин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм саубуллашу хаҗын кылганда, Гарәфә көнендә, дип әйтелә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аятьләр иңдерә. Бүген мин сезнең динегезне камил кылдым, сезгә нигъмәтемне биреп бетердем һәм разый булырмын сездән, бары тик сез исламда булсагыз гына, ди. Һәм менә шушы вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм менә шушы терминнарга, менә бу алдан әйтеп киткән сүзләргә дип әйтик инде, шәргый мәгънәсен биреп бетерә. Чөнки менә карасак, имам Әхмәд ибн Хәнбәлнең Муснәд, Муснәдендә, хәдисләр җыентыгында, шунда китерелгән хәдистә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм болай дип әйтә, Әла ухбирукум бил муъмини. Хәбәр биримме сезгә мөэминнең кем икәнлеген, дия. Мән әмәнәһү н-насу галә әмвалихим вә әнфусихим. Вәл-муслиму мән сәлимәл муслимуна мин лисанихи вә ядихи, вәл-муҗаһиду мән җаһәдә нәфсәһү фи та'атиллаһи, вәл-муһаҗиру мән һаҗәрәл хатая вәд-дунуб. Димәк, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм менә шушы вакытта, ул инде аның белән 120 мең кеше бар иде, күбесе аның динне яңа гына кабул иткәннәр иде, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм аларга аңлатып бирде. Сезгә хәбәр итимме мөэминнең кем икәнлеген? Мөэмин шулдыр, ди, кешеләр үзләренең маллары һәм җаннары өчен ул кешедән иминнәр, ди. Ул кеше аларга, ягъни зыян китерми. Мөселман кеше шулдыр, ди, кемнең кулыннан һәм теленнән башка мөселманнар имин була, ди. Мөҗәһид, җиһад кылучы, маҗахид дип әйтәләр, әйме, бүгенге көндә. Мән җәһәдә нәфсәһү фи та'атиллаһи, ди. Ул шулдыр, ди, кем үзенең нәфсесе белән, үзенең җаны белән Аллаһы Тәгаләгә итагать итүдә көрәшә, ди. Игътибар итегез, җаны белән Аллаһы Тәгаләгә итагать итүдә көрәшә. Һәм вәл мухаҗиру, мухаҗир, нашы переселенец дип каранган бит инде Нәфис, Теге күчеп китүче кем инде ул, кайда күчә ул? Мән һәҗәрәл хатая вәз-зунуб, ди. Кем дә кем гөнаһ-хаталарны калдыра, ди. Менә шушы алар, ди. Менә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм безгә менә шушы кешеләрнең кем икәнлеген инде аңлатып бирде. Һәм инде, әлбәттә, менә бу әйберләрнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм тарафыннан шушы саубуллашу хаҗында Аңлатылып китүе, аның инде бик зур хикмәте бар, чөнки Расулуллаһ барыбер чамалаган, аның белән гомер буе булган сәхабәләрнең саны аз була, ләкин инде ул үлер алдыннан шушы Мәккәне фәтех кылгач, ягъни яулап алгач, кешеләр төркем-төркем ислам динен кабул итә. Билгеле инде, төрледән-төрле халыклар исламны кабул итә, вакыт кыска була, әлбәттә, бөтенесе дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм белән инде Сөйләшергә, аннан гыйлем алырга бөтенесенә дә насыйп булмый. Шул шул сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм саубуллашу хаҗында иң төп мәсьәләләрне һәм инде иң төп әйберләрне аңлатып китте. Менә бу хәдискә әйләнеп кайтсак, мөэмин кем соң ул? Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, мөэмин ул шул, башкалар маллары һәм җаннары өчен аннан куркмыйлар, ди. Иминлектә. Чөнки иман кешенең күңеленә кереп урнашканнан соң, йөрәк иман белән тулганнан соң, ул кеше иманның хакларын үти башлый. Ә шушы иманның хакларына иң беренче инде әманәтләрне үтәү, аларны үтәүне кайгырту, мөгамәләләрдә тугрылык, кешеләрнең малларына, җаннарына золым кылудан саклану керә. Әманәтле, ышанычлы булу, ул иман өчен тиеш булган сыйфатлардан, чөнки Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтеп калдыра, Иманы юктыр, ягъни камил түгелдер шул кешенең, кем амәнәтләрне үтәми, ди. Һәм менә, әлхәмдүлилләһ, сер түгел, бөтенегездә дә WhatsApp дигән әйбер бар. WhatsApp-та анда контрольсез мәгълүматларны таратып була. Ислам дине турында да, аңа каршы да нәрсәндер таратырга була. Ягъни аны инде беркем дә тикшерми, беркем дә аларны тыймый, цензура дигән әйбер юк. Һәм WhatsApp-тан безгә инде күп кенә вакытта безне туры юлга күндерергә теләп, әлхәмдүлилләһ, вәгазьләр җибәрәләр. Шушы вәгазьләрдә болар инде ачыктан-ачык сөйлиләр. Мисал өчен, бер вәгазьдә, инде үземә җибәргәннәр, болай кызык өчен генә тыңладым. Сөйли берсе, кемгәдер инде ул үзе кебек кешеләргә, болар инде радикальрак агым дип карасак була, дәрес бирә. Менә, ди, брат, ди, карагыз, ди, сезгә мәчетләрдә нинди вәгазьләр сөйлиләр, ди. Сезгә берәр тапкыр, ди, ширк турында, ягъни Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу турында, тагут турында, ягъни Аллаһ Тәгаләдән башкага гыйбадәт кылу турында, дип әйтик инде, яисә иман турында, Тәүхид турында, бер Аллаһ Тәгаләгә ышану турында сөйлиләрме, ди. Карагыз, ди, бөтен, менә юри генә язып барыгыз, нинди вәгазьләр сөйлиләр. Ата-анага изгелек кылу, намаз уку, биш вакыт намазны, әдәпле булу, тегесе, монсы, ди. Ләкин, ди, иң төп булган әйбер турында сөйләмиләр, дип, кешеләрне менә шушы, гомумән, имамнарга, мәчетләргә булган ышанычын югалту өстендә эш бара, агитация бара. Башта, ди, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм ширк турында сөйләгән башка кешеләргә 13 ел буе, шуннан соң гына инде шушы шәргый ниләр иңгән дигән шушындый фикерне әйтәләр. Ягъни инде турыдан-туры имамнарга буйсынмаска, аларны тыңламаска. Тегеләре килә, чынлап та без бит инде әдәп-әхлак турында сөйлибез, без изге гамәлләр турында, намаз уку турында, аның фазыйләтләре турында сөйлибез, чөнки без беләбез, Намазга мөэмин кеше килә, иман китергән кеше килә. Аңа инде шушы иман шартларын, иман баганаларын, тәүхидне инде сөйләп торасы юк, ул ышанганга күрә килә бит инде. Һәм менә шушы мөселманнарның өстендә нинди бурычлары бар икәнлеген без инде аңлатырга тырышабыз. Икенче яклап караганда, менә хәдисләргә карасаң, Күбегез инде менә хәдисләрне дә, имам Нәвәвинең хәдисләрен үттегез әйме, 40 хәдисне, башка хәдисләрне әдәп-әхлак дәресләрендә күрәбез. Расулуллаһ саллаллаһу галәйһи вә сәлләм күп кенә хәдисләрдә иманны әдәп-әхлак белән бәйли. Мисал өчен, берегезнең дә иманы камил булмас, хәтта кешеләргә үзенә теләгәнне теләгәнче. Иман һәм әдәп бәйле. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Кем дә кем Аллаһка һәм Кыямәт көненә ышанса, хәерлене сөйләсен яки дәшмәсен. Кем дә кем Аллаһка һәм Кыямәт көненә ышанса, кунагын хөрмәт итсен. Һәм башка мондый мәгънәдәге хәдисләр күп. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм күрсәтә, менә шул иманның аның нәтиҗәсе күркәм әхлак икәнлеген. Шуңа да менә мондый провокация дип әйтик инде, шушындый Килгән мәгълүматларга колакларыгызны салындырып утырмагыз, әйе, бездә шулай бит чынлап та, менә бу дөрес сөйли дип. Ышанмагыз андый әйберләргә, күрмә, тыңламагыз да, чөнки аның төп әйберләре пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең аңлаткан әйберләре. Ул, беренчедән, карарга кирәк, ул нинди халыкка җибәрелгән иде. Кызларын тереләй күмә торган халыкка, бозыклыкка чумган халыкка җибәрелгән иде. Әлбәттә, аларны тәрбияләү өчен бик күп аларга иман шартларын да аңлатырга кирәк иде. Алар инде ныгыгач, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм инде шушы әдәп-әхлак нормаларын да, дип әйтик, инде аңлата башлады. Безнең, әлхәмдүлилләһ, халкыбызның ул яктан меңнән артык ел ислам тарихы булган халкыбыз, әлхәмдүлилләһ, безнең менталитетта ук шушы сакланган барыбер ниләр, хәтта инде менә башка халык вәкилләре, башка дин вәкилләре, менә соңгы араларда интернетта шундый ниләр язулар чыкты, татарлар Турында язганнар, татар-башкорт халкы турында. Аларда, ди, гаилә кыйммәтләре сакланган, аларда тыйнаклык дигән әйбер бар, тегесе бар, монысы бар дип, менә шушы матур сыйфатларны санап чыкканнар. Һәм боларның бөтенесе дә, әлбәттә, ислам белән, иман белән генә бәйле, без шуны белергә тиешбез, әлхәмдүлилләһ. Икенчесе, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм мөселманны аңлата, кем икәнлеген. Һәм Расуллаһ саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аңлатканча, кешеләр, мөселман ул шул, кешеләр аның теленнән һәм кулыннан имин булган кеше. Теле белән дә, кулы белән дә кешеләргә зыян китерми. Чөнки хакыйкый ислам үзенең үзеңне бөтен көе Аллаһ Тәгаләгә тапшыру, Аңа гыйбадәт кылуны камилләштерүдән гыйбарәт. Ул шулай ук хакыйкый ислам ул мөселманнарның хакларын үтәүдән гыйбарәт. Һәм кешенең, менә бая әйтелгән хәдис, кешенең иманы камил булмас, хәтта үзенә теләгәнне кардәшенә теләгәнче, ди. Ягъни менә монда эгоизм дигән әйбер юкка чыга, альтруизм дигән әйбер барлыкка килә. Үзеңә теләгән әйберне кешегә тели башлагач, ә без үзебезгә һәрвакыт изгелекне, яхшылыкны, бәрәкәтне, Уңышларны дип әйтик, телибез һәм шушы әйберне без кешеләргә тели башлагач кына, иншалла, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аңлатканча, без инде камил мөселман булырга мөмкинбез. Һәм бу әйберләрне үтәү, шушы шартларны үтәү, шушы вазыйфаларны үтәү, әлбәттә, ул фарыз. Мөселманнар, әгәр дә берәр мөселманның теленнән яисә кулыннан, гамәленнән имин булмаса, аны, гомумән, мөселман дип атап буламы? Аның исламы камил буламы соң алайса? Һәм өченче төп әйбер, менә бу терминны инде тегеләй дә боралар, болай да боралар. Муҗаһид, Аллаһ юлында көрәшүче дип әйтелгән. Шулай бит, җихад, Аллаһ юлында көрәш. Нәрсәне үз эченә ала? Менә бу төп шушы сезгә, әлхәмдүлилләһ, зур мөмкинлек бирелде бүгенге көндә шул мәдрәсәдә белемле хәзрәтләрдән гыйлем алырга, алар сезгә бөтен әйберләрне өч ел буена бәйнә-бәйнә аңлатып бирерләр, иншалла. Менә бер Шулай ук бер ни, вакыйга дип әйтик инде, берничә ел элек булды. Бер кардәш сорый, әле ул намазга яңа гына баскан һәм инде, әлбәттә, шушы ютубтан һәм башка җирләрдән күп вәгазьләр тыңлаган. Яңа ел вакыты, бу әйтә, кара, ди, Яңа елда утка табыну бара, ди. Ә потларга табынучылар алар мөшрик, ди. Мөшрик булалар, ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә ширк, тиңдәшлек китерүчеләр. Коръәндә әйтелгән, ди, кайда гына булса да, аларны үтерегез дип әйтелгән, ди. Һәм, димәк, ди, аларның, ди, каннары хәләл буламыни, ди. Хикмәт нәрсәдә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, менә бу иңү сәбәпләрен карарга кирәк. Кайбер аятьләр мансух кылынган. Ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында гына иде, Мәккәне яулаган вакытта гына иде һәм ул инде бүгенге көнгә аның хөкеме килеп җитмәде. Беренчедән, без казыйлар түгел, беренчедән, без галимнәр түгел, кемгәдер ниндидер аларның фәтва чыгарырга, аның кем икәнлеге турында. Мөшриклектә мөшриклектә гаепләү бит инде кяферлектә гаепләү килеп чыга. Һәм әгәр дә алар кяфер булмасалар, синең үзеңә әйләнеп кайта торган әйбер. Икенчедән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлатканча бит инде, шушы исламның зарури ниләренә, мәслихәтләренә дип әйтик инде, шушы кешенең җанын, динен, тәнен дип әйтик инде, акылын саклау да керә. Һәм без бер кешегә дә кулыбыз белән зыян китерергә тиеш түгелбез. Аның менә шушы иңү сәбәпләрен карарга кирәк. Һәм инде галимнәр, әлбәттә, боларны инде чәйнәп, аның хөкемнәрен чыгардылар. Аның алай түгел икәнлеген, теге турыдан-туры аңлау ярамаганлыгын инде сезгә ассызыклап китәсе килә. Менә шушы җихад, мөҗәһид, гаскәри, Аллаһ юлында сугышучы. Беренчедән, аның турында аларга бик күп әҗер-саваплар әзерләнгән. Хәдистән аңлашылганча, менә шул Аллаһ юлында көрәшүче кеше, ул нәфесенә каршы көрәшүче кеше. Чөнки кайвакыт нәфес изге әйбер эшләүдә ялкаулык ягына авыша, кешегә бозык әйберне әмер итә, гөнаһ кылуга бик тиз авышучан. Аллаһы Тәгаләгә карата итагать кылсын өчен аның белән бик нык күп көрәшергә туры килә. Чөнки күп кенә вакытта иртәнге намазга да тору авырлашырга мөмкин, күп кенә вакытта телне дә тыю кешегә авырлашырга мөмкин, алар бөтенесе дә тыелган бит инде. Күп кенә вакытта безнең нәфсебезгә, җаныбызга якын түгел ул, мисал өчен, яратмый безнең нәфсебез уразасын да тотырга, зәкятен дә бирергә, ләкин инде мөселман кеше Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен шушы җаны белән көрәшергә тиеш. Юкса, бернинди дә уңышны без күрмибез. Һәм инде җан белән көрәш, көрәшү шушы зур җиһад дип әйтик инде, ул дүрт өлештән, дүрт мәртәбәдән тора дип әйтә гыйлем әһелләре. Иң беренчесе, җаның белән һидәятне, туры юлны өйрәнгәндәге көрәш. Галимнәр әйтүе буенча, һәр кешенең өстендә булган бурычларын дөрес үтәр өчен гыйлем алу, шушы һәрбер кешегә тиешле гамәл дип, фарыз дип каралган. Шул ук иман баганаларын, тәһарәт алу, намаз уку, зәкят, ураза, хаҗны өйрәнү кебек. Чөнки боларны укымыйча, аларны үтәмичә торып, ахирәттә уңышка ирешергә мөмкин түгел. Без менә шушы, әлхәмдүлилләһ, сез килдегез, менә шушы беренче багананы сез аңладыгыз, иншалла, гыйлем алырга кирәк икәнлегегезне, яки нык аңлаттылар сезгә инде. Әлхәмдүлилләһ, сез килдегез шушы үзебезнең динебезне дөрес итеп өйрәнер өчен. Һәм менә шушы сезнең инде беренче мәртәбәгез, сезнең инде беренче дәрәҗә дип әйтик инде. Сез менә шушы җаныгыз белән көрәшергә тырышасыз. Һәм менә, әлбәттә, шайтан сезне бөтен тырышлыкларын куяр, шушы мәдрәсәдән алып китәргә, тырышлык күрсәтмәскә, ялкаулык ягына аударырга, чөнки аңа ул файдалы түгел, мөселманнарның гыйлемле булган булуы, аңа файдалырак аларның надан булуы, чөнки. Анда хәдисләрдән белгәнчә бит инде бер сәгать гыйлемгә карау ди, кешенең фәлән ел гыйбадәт кылуына караганда хәерлерәк ди. Ягъни аның файдалары күбрәк мөселман кеше өчен. Һәм әлхәмдүлилләһ, сез инде килдегез мәдрәсәгә шушы гыйлемне алыр өчен. Димәк, баягы фикергә кайтабыз, сез инде менә шушы беренче мәртәбәне үттегез, беренче дәрәҗәне. Икенче дәрәҗә, икенче өлеш, Алган гыйлем белән гамәл кылырга тырышу. Шул ук намаз укырга икәнлеген белдегез, зәкят түләргә икәнлеген белдегез, ураза тотырга икәнлеген белдегез, сез инде шушы фарыз булган гамәлләрне үтәргә тырышырга тиешсез. Мисал өчен, шул ук, ярый, мәчеттә, мәдрәсәдә ул мөселман булып калу ул җиңел, чөнки аның мохите шул, ләкин мәдрәсәдән чыккач та сез мөселман булып калырга тиешсез. Менә күп кенә вакытта безнең кыяфәтләребездә дә кайбер вакытта күрергә туры килә шәкертләрнең. Теге урамга чыккач, урам малайларыннан әллә ни аерылмыйлар да. Шуңа да теге кыяфәтегез белән, өстегез белән, үзегезнең әдәп-әхлагыгыз белән сез үзегезнең мөселман икәнлекләрегезне күрсәтегез. Шул ук түбәтәй киеп барыгыз, мәчет нигә мәктәпкә баргач, намаз вакыты кергәч, аның намаз вакытларын беләсез, кайчаннан кайчанга икәнлеген, шушы вакыт кысаларында сез инде намазларыгызны үтәргә тиеш булып торасыз. Сез үзегезнең әдәбегез, әхлагыгыз белән, шушы тырышлыгыгыз белән кешеләргә күркәм итеп динне күрсәтергә, тәкъдим итергә тиеш буласыз. Өченче мәртәбә, өченче дәрәҗә дип әйтик инде, гыйлем алу, алырга чакыруда җаның белән көрәш алып бару. Белмәгән кешеләргә шушы пакь динне өйрәтүдә тырышлык кую. Шулай булмаса, Аллаһ Тәгалә иңдергәнне кешеләрдән яшергән яһүди кебек булырсың. Чөнки гыйлем үзеннән-үзе, кеше гамәл кылмаса аның белән, яисә инде ул гыйлемне яшерсә, ул аңа инде котылырга ярдәм итмәс. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсе 160, 159, 160 нчы аятьләрдә әйтә, Дөреслектә, дөреслектә, без адәмнәргә Тәүратта бәян иткәннән соң, без иңдергән ачык сүрәләрне, Һидаять һәм туры юлны яһүдләр яшерделәр. Аллаһ аларны ләгънәт кылыр һәм рәхмәтеннән сөрер. Янә аларны ләгънәт итүчеләр, ягъни фәрештәләр, мөэминнәр ләгънәт кылырлар. Мәгәр тәүбә кылучылар, гамәлләрен төзек кылып, үзләренең яшергән аятьләрен кешеләргә бәян итүчеләрнең, ягъни халыкка Мөхәммәд пәйгамбәрнең сыйфатларын белдерүчеләр, аларның тәүбәләрен кабул итермен, дөреслектә, мин тәүбә итүче Рәхимле, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, инде менә шушы аятьтә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә күрсәтә, аларга инде хак юл бирелгән иде, күрсәтелгән иде, аларга пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең исемнәренә хәтле әйтелгән иде, аларның сыйфатлары әйтелгән иде, ләкин күп кенә ниләре, менә шул галимнәре дип әйтик инде, алар бу сыйфатларны яшерделәр, кабул итә алмадылар. Һәм шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә аларны инде ләгънәт кылды. Аннан соң дүртенче мәртәбә, Аллаһ диненә чакырганда килгән кыенлыкларга, мәхлуклар чыгарган авырлыкларга Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итү. Кичә менә өченче курс белән без Иман вазыйфалары дәресендә шушы әйберләрне карап киттек. Анда шушы вәгазь сөйләүченең сыйфатларыннан, дәгъватчының сыйфатларыннан бар иде шул түзем булу, ди, сабыр булу. Әлбәттә, диндә булу һәм дингә өндәү, дингә чакыру, кешеләрне өйрәтү ул кешедән бик күп нык сабырлык таләп итә. Мин сезгә әйттем инде, бәлки, иншалла, киләчәктә имам булырга туры килсә, сез төрледән-төрле кешеләрне дә күрәчәксез. Аның инде әз генә мәзәгрәк булучылары да, җитер-җитмәсләре дә килеп, әллә нинди төрле сораулар бирәчәк. Аның инде артык акыллылары да килеп сине тикшерәчәк. Әлбәттә, менә шундый бәндәләр белән мөгамәлә кылганда, сез инде сабыр булырга тиешсез. Аларга хикмәт белән Аллаһ Тәгаләнең шушы нурын, Аллаһ Тәгаләнең динен җиткерергә тиешсез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Афдалүл җиһади ән юҗаһида раҗулу нәфсәһү ва һаваһу ди. Иң фазыйләтле җиһад, Аллаһ юлында тырышу, көрәш, ул бәндәнең үзенең нәфсесенә һәм һавасына каршы көрәшүе, ди. Нәфсесенә һәм һавасына каршы көрәшүе. Кеше бу көрәшне калдырса, үзенең нәфсесенә каршы көрәшне, үзенең һавасына карата көрәшне калдырса, дөньяда да, ахирәттә дә хур булыр. Менә гыйлем әһелләренең берсе әйткәнчә, мөселманнарның ким-хур булу сәбәпләре аларның гөнаһлары сәбәпле, ди. Мәгәр алар Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылсалар, үз-үзләрен төзәтсәләр, аларга Аллаһ Тәгалә ярдәм итәр. Чыннан да, менә кая гына карасаң да, телевизордан караганча, мисал өчен, компьютердан караганча, мөселман мөселманны үтереп ята, кыерсыта. Инде ким дигәндә, аның инде гакыйдәсен тикшереп, ким дигәндә аның гайбәтен сатып ята. Менә бу ким, ким дигән әйберләр. Ул дөрес ышанмый Аллаһы Тәгаләгә, Аллаһы Тәгаләгә болай итеп ышанырга кирәк, тегеләй итеп ышанырга кирәк, ул мондый дөрес түгел, алар мондый тегеләй дип. Чөнки менә шулай ук бу араларда булды шундый бер сөйләшү бер кардәш белән. Берсе китә шушы Россиядагы бер Чаллы җегете Россиядагы бер мәдрәсәгә китә. Һәм мәйтәм, ну, ничек соң инде аның ул мәдрәсә? Аның исемен әйтмим инде кайсы мәдрәсә икәнен, ләкин инде ул хәнәфиләр укымыйлар инде. Там все четко, хорошая мәдрәсә дип әйтте бит. Ягъни инде әле яңа гына хәреф өйрәнергә барган кеше инде мәдрәсәләрнең кайсы яхшы икәнлеген, кайсы начар икәнлеген инде бәя биреп ята. Менә монысы, менә бу бүгенге көн инде безнең мөселманнарның портреты дип әйтим. Кешене тикшерү. Менә шушы нигә килгәндә, менә иншаллаһ, Үтерсез шушы фиркаларны, нинди фиркалар бар ислам өммәтендә дип әйтик инде. Бар менә шушы иң радикальләрнең берсе, инде ул тәкфиргә чыгаручылар. Мөселманны мөселман түгел дип кяферлеккә чыгаручылар. Әлбәттә, җиңел генә карыйлар, намаз укымый ул кяфер, мисал өчен. Ураза тотмый, ул кяфер. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең фарызларын, Аллаһ Тәгаләнең бурычларын, Аллаһ Тәгаләгә карата булган бурычларын үтәмәсә, ул кяфер дип әйтәләр. Без сезне мәдрәсәдә укытабыз һәм без шулай дип күзаллыйбыз да, әгәр дә мөселман кеше белә торып шушы фарызларны үтәми икән, ул мөселман булып санала, ләкин гөнаһлы мөселман булып санала. Кемдер әйтә, кем намазны калдыра, ялкаулык сәбәпле калдырса да, ул мөселман түгел дип әйтә. Ярый, яхшы. Без инде, әлбәттә, беребез дә әйтмибез, шушы ышану гына җитә, намаз укымасак, укымагыз дип без сезне өйрәтмибез. Ләкин без бөтенебез дә бер тавыштан, галимнәребез әйтә, әлбәттә, иман китергәч, гамәлләр кылу кешенең өстенә бурыч булып йөкләтелә, ул аны үтәргә тиеш, дип әйтәбез. Ләкин менә шул намаз укымаучы кяфер дигән кешеләр, аның бит куркыныч ягы да бар. Намаз укымаучы, ләкин үзен мөселманга санап йөрүче кешеләр бик күп. Ул, күпчелек безнең. Һәм менә шушы кешеләр белән инде җизия, ягъни инде куркытып акча җыю, инде үзләренчә дип әйтик инде, җизияне мин куш тырнак эчендә әйтәм, куркытып акча җыю очраклары да булды. Башкалардан инде куркытып, кысып, менә шушы бандитизмны дин белән бәйләргә тырышучы очраклар да булды. Менә аның куркыныч ягы, шушы таякның икенче башы, шушы мөселман намаз укымаучы бәндә кяфер дигән кешеләрнең ул менә шушы мөселманнарга каршы көрәш башларга мөмкинлегеннән дә гыйбарәт. Әлбәттә, бу инде кешенең үзенең һавасына, нәфсесенә иярүдән, иярүнең бер сәбәбе булып тора. Менә монда Мәидә сүрәсендә аять бар. Ул аятьтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә башта Адәм галәйһиссәламнең ике малае турында сүзне күрсәтә, ягъни вакыйганы күрсәтә. Нәрсә алар? Аларга Аллаһ Тәгалә корбан китерергә кушты. Берсеннән кабул ителде, чөнки ул ихластан иң яхшыларын бирде корбанга, мөлкәтенең. Икенчесеннән кабул ителмәде. Кабул ителмәгәне Үзенең бертуганын көнләште һәм инде аны үтерде, кыскача гына әйткәндә. Һәм үтергәч, ул хәсрәткә батты, үкенде, нишләдем мин, ди. Һәм шушыннан соң ул үзенең кардәшенең инде тәне белән нишләргә белмәгәч, Аллаһы Тәгалә аңа инде карганы күрсәтте, ничек итеп карга күмеп күрсәтте аңа шушы тәнне, дип. Һәм шушы аятьтән соң Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Әйтә, Мин әҗли залика, мин әҗли залика кәтәбнә галә бәни Исраилә әннәһү мән катәлә нәфсән бигайри нәфсин әү фәсадин фил арды фәкәәннәмә катәлән-нәсә җәми'а, ди. Һәм шушы нисбәттән без, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Бәнү Исраилгә шәригатьләрендә бар кылдык, ди, шундый хөкемне, кем берәр җанны инде бер сәбәпсез Канын койса, ди, берәр җанның, ди, ул бөтен кешене үтереп бетергән кебек булыр, ди. Кем бер кешене исән калдырса, ул бөтен кешене исән калдырган кебек булыр, ди. Һәм менә шушындый шәригать Алла Сүбхәнә Тәгалә тарафыннан бирелгән инде бөтен кешелеккә. Бернинди сәбәпсез, бернинди Гөнаһсыз кешеләрне инде беркайчан да инде аларның куллар, аларның тормышларына кулны сузу ярамый. Аларны үтерергә ярамый, берәүгә дә зыян китерү, үтерү генә түгел, менә бусы хәдистән күренгәнчә, тел белән дә хәтта зыян салырга ярамый мөселманнарга. Һәм. менә инде бер мөһим мәсьәләне генә яктыртып китәсе килә. Инде кайбер кискен позицияне алучы кешеләр фикеренчә, мөселман кешегә исламда булмаган кешеләрне кысрыкларга була. Алар белән бернинди дә элемтәгә дә керергә ярамый дип уйлыйлар. Ул гына түгел, алар үзләренең фикерләрен хупламаган мөселманнарның да каннары хәләл дип уйлыйлар. Ислам тарихында үзләренең җитәкчеләренә каршы чыккан очраклар да күп. Хәтта җитәкче җәннәт белән сөендерелгән кеше булса да. Җәннәт белән кемнәр сөендерелә? Алар безнең сәхабәләр, радияллаһу анһум әҗмәгыйн. Һәм монда инде мин Госман һәм Гали радияллаһу анһу турында әйтеп китәсе килә. Госман радияллаһу анһу да, Гали радияллаһу анһу да алар Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең икесе дә кияве булдылар һәм алар җәннәт белән сөендерелгән ун кешенең исемлегенә керделәр. Аларның гамәлләрен Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Сезгә минем сөннәтем һәм миннән килүче тугры хәлифәләрнең сөннәте, дип әйтте. Һәм менә Гали радияллаһу анһу белән, тарихтан беләбез, Мугавия радияллаһу анһу арасында Бәхәс чыккач, аңлашылмаучанлык килеп чыккач, Гали радыяллаһу ганһу ягында булган мөселманнар, 24 мең мөселман дигән санны әйтәләр инде, чыгып киттеләр. Аның, аның тарафдарлары булудан туктадылар. Имеш, Гали радыяллаһу ганһу исламга туры килми торган итеп инде хөкем кыла, гадел хөкем кылмый дип, аны гаепләделәр. Ул бәндәләр хавариҗлар дип беләбез инде. Алар чынлап та намазларын да күп укыдылар, уразаларын да күп тоттылар, төннәр буе Коръән дә укып чыктылар, ләкин аларда менә шушы диннең төп асылларын аңлау юк иде. Алар үзләренең хәлифәләренә каршы чыктылар, җитәкчеләренә каршы. Һәм Гали радияллаһу ганһу янына Аның икетуган энесе зур галим Габдулла ибн Габбас радыяллаһу ганһу килә һәм әйтә, Әй мөэминнәрнең әмире, рөхсәт ит, ди, мин аларга барып, шушы экстремистлар бит инде алар, алар инде хәлифне, хәлифәне үтерү турында да фикерли торган булалар, рөхсәт ит, ди, мин аларга берүзем барып, алар белән сөйләшеп кайтам, ди. Аларның ихтилафлары нәрсәдән икән дип. Гали радыяллаһу анһу үзенең икетуган энесе бит инде бу, әйтә, Юк, ди, мин синең өчен куркам, ди. Юк, ди, иншалла, ди, Аллаһы Тәгалә бернинди дә зыян салмас, ди. Һәм менә шушы фәлән мең кеше кырына Габдулла ибн Габбас радыяллаһу анһу китеп бара. Болар бит инде алар шундый кискен позицияләрне алучы кешеләр, үзләрен дөрес дип санаучылар, алар яхшы итеп намазын да укыйлар, уразасын да күп тоталар, үзләрен иң дөрес дип уйлыйлар. Һәм инде Менә игътибар белән тыңлагыз, ничек итеп алар белән сүзен башлый Ибн Габбас. Әйтегезче, ди, Аллаһ илчесенең абыйсының улы булган, аның кияве һәм иң беренче аңа иман китергән кешенең кайсы гамәлен сез инкарь итәсез, ди. Ягъни, хикмәт белән инде сүзен башлады һәм Гали радыяллаһу анһуның кыска гына сүзләр белән аның дәрәҗәсен санап бирде. Тегеләр инде әйттеләр, без аның ди өч гамәле белән шәригатькә каршы килә дип өч гамәле белән без аны риза түгелбез ди. Һәм инде Ибн Габбас радияллаһу анһу аларга санарга кушкач шушы сәбәпләрне алар әйттеләр. Беренчесе ди, ул Аллаһ динендә кешеләрнең хөкем итүен кабул итте ди. Икенчесе, Гайшә белән Мугавиягә каршы сугышкач, ул ганимәт малы да, әсирләрне дә кулга алмады. Өченчесе, кешеләр аны әмир итүләренә, аңа бәйгать бирүләренә карамастан, ул үзен мөэминнәрнең әмире дип атамый, ди. Һәм Габдулла ибн Габбас ул хикмәтле кеше иде һәм зур гыйлемле кеше иде, ул әйтте, Әйтегезче, ди, мин сезнең һәрбер шушы ихтилафегезгә Аллаһның Китабыннан һәм Аның илчесенең сөннәтеннән дәлилләр китерсәм, ди, сез, ди, шушы ихтилафләрдән кайтырсызмы, ди. Тегеләр әйтә, әлбәттә, ди. Һәм менә монда иң кызыкный, шушы, ул инде шушы ихтилафларга каршы дәлилләрне китерә, бөтенесенә дә. Аллаһның Китабыннан китерә. Менә карагыз, тегеләр әй диләр. Ибн Габбас әйтә, иң беренче, сез ди Аллаһ динендә ул кешеләрнең хөкемен кабул итә дигән сүзегезгә килгәндә, Аллаһ Тәгалә әйтә, ди, Мәида сүрәсе 95 нче аятьтә, Әй иман китергән бәндәләр, ихрам хәлендә ауламагыз. Кем белә торып хайванны үтерсә, шул үтерелгән хайванның бәясен арагыздан ике гадел кеше билгеләгәч, түләрсез шул бәяне, ди. Аллаһ белән ант итегез, мөселманнарның һәрберсенең канын коюда, араларын төзәтүдә кешеләрнең хөкемен кабул итү хаклыракмы, яисә бәясе чирек дирхәм булган куян мәсьәләсендәме, ди. Тегеләр инде моны аять китерде, тегеләр әйтә, мөселманнарның һәрберсенең канын коюда, алар араларын төзәтүдә, ди. Тегеләр, Ибн Габбас радияллаһу анһу әйтә, бу ихтилафтан, бу, ди, аңлашылмаучанлыктан чыктыгызмы, ди? Каршылыктан, тегеләре Аллаһ шаһит чыктык, ди. Икенче мәсьәлә, ди, Аллаһ илчесе алган кебек ганимәт малы да әсирләрне дә кулга алмады дигән сүзегезгә караганда, ди, килгәндә, Сез әллә, ди, анагыз булган Гайшәне үзегезгә башка әсирләр кебек үк хәләл итәргә телисезме? ди. Әйе дисәгез, кяфер булырсыз, ул безнең анабыз түгел дисәгез, шулай ук кяфер булырсыз, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, ди, Әхзаб сүрәсе алтынчы аятьтә, Пәйгамбәр мөэминнәргә үзләреннән дә артыктыр, ә аның хатыннары, никахлары харам булуда мөэминнәрнең аналары, ди. Шулай булгач, теләгән нәрсәне сайлагыз, ди. Ягъни сезнең фикерегез тегеләй карасаң да дөрес түгел, болай карасаң да дөрес түгел, ди. Сез динне аңламыйсыз, дип ул күрсәтә аңламаганлыкларын. Соңыннан әйтә, Бу ихтилафтан чыктыгызмы, ди. Тегеләр чыктык, ди. Әмма Гали үзенә мөэминнәрнең әмире дигән исемне бетерде дигән сүзегезгә килгәндә, Хөдәйбия көнне Аллаһ Тәгалә илчесе мөшрикләрдән төзелгән солых астына, Бу Мөхәммәд, Аллаһ илчесе дәгъвалашкан нәрсә дип язырга таләп иткәч, тегеләре, Әгәр дә без синең Аллаһ илчесе икәнлеген белгәч, синең белсәк, синең белән көрәшмәс идек, диләр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Мөхәммәд ибн Габдулла дип төзәттерергә кушты, ди шушы сүзләрен, ди. Һәм инде, ягъни Гали радыяллаһу анһуның үзен мөэминнәрнең әмире дип санамавы, ул шулай ук сөннәткә каршы килми, ди, шулай ук дингә каршы килми, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм шул ук гамәлне эшләде, ди. Бу ихтилафтан да чыктыгызмы, ди? Чыктык, диләр. Һәм менә шушы Абдулла ибн Габбас радыяллаһу анһуның шушы хавариҗлар белән, экстремистлар белән ачыктан-ачык дәлилләр китереп сөйләшүенең, динне аларга аңлатып бирүенең нәтиҗәсе, 20 мең кеше кире Гали радыяллаһу анһуның сафларына мөселманнар арасына әйләнеп кайта. Дүрт меңе шушындый ачыктан-ачык дәлилләрне кабул итмиләр, үзләренең тәкәбберлекләре сәбәпле. Менә бу төп мәсьәләне сезгә аңлатмакчы идем. Тәкәбберлек, шулай ук инде бик куркыныч әйбер. Менә әйтәләр инде, Кавказ ягында булган уку йортлары белән дә аралашырга туры килә бит инде. Бер Кабардино-Балкария университет институтының укытучысы белән бер сөйләшкәндә, ул әйтте, бездә дә шул ук проблемалар бар, ди. Менә шы, ди, ягъни имамнарга буйсынмау, шушы динне дөрес түгел дип инде, без, без күзаллаганча гына дөрес дип сөйләүчеләр, ди, алар, ди, 20-25 яшь арасындагы кешеләр, ди. Аларга берничек тә теге хаклыкны җиткереп булмый, ди. Һәм без аны менә бу күрәбез инде, менә болар бит инде табигыйннәр исәбеннән булган, ул асылда. Ләкин менә 4000-е шушындый зур галим, аларга ачыктан-ачык дәлилләрне китерүләренә карамастан, 4000 кеше барыбер тәкәбберләнде һәм инде галимне, Гали радыяллаһу ганһуның киләчәктә алар башына җитәләр дә. Үзләренең хәлифәләренең мөселман әмире булган, җәннәт белән сөендерелгән кешене алар үзләренең куллары белән үтерәләр. Менә бу Алла сакласын, шушыңа, шуңа күрә инде теге теләсә каян динне өйрәнмәгез, ул теге аятьләрне болай итеп кенә йолкып алып кына аның белән гамәл кылу дөрес түгел. Шәригатебездә, фикһ фәннәрендә бөтен әйбер аңлатылган. Игътибар итсәгез, фикһ фәнен өйрәнгәндә генә дә шушы тәһарәттән алып хаҗга булган Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә каршында булган бурычлар турында әзрәк урын бирелә, теге мөгамәләләргә караганда. Кеше белән кеше арасында булган мөгамәләләр, ул инде сәүдәдән алып шушы ниләрне, малны бүләүче бүлүгә кадәр булган өлеш, ул, әлбәттә, күбрәк урынны алып тора. Бу, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Димәк, без бу дөньяда яшибез, бер-беребез белән төрле мөгамәләләргә керәбез һәм менә шул мөгамәләләрне Аллаһ Аллаһ Раббыбыз безгә аңлатып биргән, ничек булырга тиеш икәнлеген. Һәм инде тагын менә бер фикер генә әйтелгән, әйтеп киткән идем сезгә, шуның белән озакламый төгәлләрмен. Мөселман булмаган кешеләр белән мөгамәләләргә килгәндә, кайберәүләр әйтә, мөселман булмаганнарны, аларны кыерсытырга була дип. Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Мөмтәхәнә сүрәсендә әйтә, Аллаһы Тәгалә сезне тыймыйдыр, Ислам диненә каршы сезнең белән сугыш кылмаган һәм сезне йортларыгыздан куып чыгармаган кавемнәр белән яхшы мөгамәләдә булудан һәм аларга гаделлек кылудан, тәхкыйк Аллаһ Тәгалә гадел кешеләрне сөядер, ди. Димәк, без, әлхәмдүлилләһ, безнең мәчетләребез ачык, бөтен биш вакыт намазны укырга була мәчетләрдә. Кил генә, ләкин инде менә килүчеләр саны гына әз, үзләренең юрганнарын кайвакытта иртәнге намаз өчен күтәрә алмыйлар. Көн буе, ел буе ураза тотсаң да берәү дә синең авызыңа егып ризык салмый. Зәкят тә түләргә була, мәчетләр дә салырга була. Мондый мөмкинлек безнең ата-бабаларыбызга бирелмәгән иде, безгә бирелде. Безгә бирелгәч, әлбәттә, ул бөтенесе бу бөтенесе турында, иншалла, кыямәт көнендә соралачак, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, Һәм сез соралырсыз һәрбер бирелгән нигъмәт турында, дип әйтә. Һәм тагын бер мәсьәләне генә яктыртып китәсе бар икән, ул мөхаҗир мәсьәләсе, чөнки бар, барыбер менә шушы Даруль-Харб дип инде, сугыш илен дип, ташлап китүчеләр, төрледән-төрле ислам илләренә гаиләләре белән күчеп китүчеләр. Һәм инде алар уйлыйлар, анда яхшырактыр дип, монда, имеш, инде динне тулысынча тотып булмый дип уйлыйлар. Менә бу мөхаҗир, әлбәттә, мөхаҗир өчен ул саваплар, әҗер, әҗер-саваплар бик күп әзерләнгән. Ләкин һиҗрәт кылучыны Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм ничек дип аңлатты? Ул, ди, гөнаһларын ташлаучы кеше, ди. Гөнаһ һәм хаталарын ташлап китеп китүче кеше, ди. Ягъни без бөтенебез дә мөхаҗир була алабыз һәм шушындый иксез-чиксез савапларга ирешә алабыз, әгәр дә, иншаллаһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте өмет итеп, шушы гөнаһлардан, ялгыш юлдан тыелып, нәфсебез инде безне өндәгән начар юлдан тыелып, шушы Аллаһ Тәгалә өндәгән туры юлга кереп китсәк. Шулай итеп инде, менә шул Бохарида килгән хәдистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Мөхаҗир ул Аллаһ тыйган әйберләрне ташлаучы кеше, ди. Ә Аллаһ Тәгалә безне Аңа тиңдәшлек китерүдән, теләкләребезгә иярүдән, гөнаһ кылудан тыйган. Хакыйкый мөхаҗир ул, әлбәттә, шушы эшләрен ташлап, ихластан Аллаһ Тәгаләгә юнәлгән, Аллаһ илчесенең сөннәтенә ияргән, гөнаһ-хаталардан сакланган һәм алардан ерагайган кеше генә була ала. Шуңа да инде Аллаһ Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле төпле гыйлемнәр насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә һәрбарчаларыбызга да Аның сөекле колларыннан булуларыбызны насыйп әйләсен. Динебезне дөрес аңлап, кешеләргә дөрес аңлатырга, динебезне җиткерүдә инде зур тырышлыклар куеп, шушы тырышлыкларны Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылып, инде Аның Бетми, бетмәс-төкәнмәс әҗер-савапларына ирешеп, Аның югары булган җәннәтләренә керергә насыйп итсен. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә бөтенебезне дә, ата-аналарыбыз, балаларыбыз, әби-бабайларыбыз белән һәм инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм белән, аның сәхабәләре белән югары булган җәннәтләрдә, Фирдәүс җәннәтләрендә җыйса иде, иншаллаһ. Һәм иң зур нигъмәт, Аны күрү нигъмәтенә һәрбарчаларыбызга да ирешергә насыйп итсә иде.